Исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба кой бер темалар турында кыскача. Куркыныч очрашу йылан тешләсә нишләргә? Заманча һәм куркынычсыз объект. Чаллыда Олимпийский спорт комплексын капиталь ремонтлау дәвам итә. Куркыныч очрашу хастахана караватына да китерергә мөмкин. 5-нче шәһәр хастаханәсенә йыланнар тешләгән 2 пациент мөрәҗәгать иткән. Йылан тешләве бик куркыныч кына түгел, агулы да булырга мөмкин. Шуңа күрә кичекмәстән медицина учреждениесенә мөрәҗәгать итәргә кирәк дип киңәш итә табиблар. Алар тагын нинди киңәшләр бирәләр? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Хәлләрегез ничек? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Авыртулар бармы? Авыртамы? Авырту баска аягыңны аска төшерсәң авырта. Хәзерге вакытта Гүзәлия Минхаерованың хәле табиблар тырышлыгы белән яхшыра. Берничә көн элек аның температурасы нык күтәрелә. Барысы да йылан тешләве аркасында. Чаллылы сүзләренә караганда, алар ире белән Чаллыга кайтып барган. Сау һава сулап алу өчен юл кырыенда тутларга булганнар. Урманга керүе була. Ерак китәргә дә өлгермәдем ди хатын-кыз. Кырыйга гына кергән. Шунда аягымны нәрсәдер тешләде кебек булды. Алай бик авыртулы түгел инде. Ну, сизилде. Мен караган бик зур йылан. Менә шулай бар калынлыгы кап-кара йылан. Әмнә икенче пациент ире белән Тукай районына балык тутарга барган. Без анда төн уздырдык. Икенче көне кайтырга җыенганда инде аякны нәрсәдер тешләде. Үзем күрә алмадым. Аякта югыйсә носки белән кроссовки иде. Солгач ай киемне анда бер раночка күрдем, бер тишек. Без аны шмелили аса дип уйладык. Аягы орта башлады, өйгә кайткач уже аяк шешә башлады. Икенче көнне аягы тезгә кадәр шешә, Айгөл аякка баса алмый. 5-нче шәһәр хастаханәсендә генә ул йылан тешләгәнен белән. Апрельдән июльгә кадәр 5-нче шәһәр хастаханәсендә йыланнар тешләгән 5 кеше мөрәҗәгать итә. Медицина хезмәткәрләре тагын бер тапкыр үз-үзеңне дәвалау белән шөгыльләнмәскә кирәклеген искәртәләр. Ә шундук табибларга күренергә кирәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллыда Олимпийский спорт комплексын капиталь ремонтлау дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, монда яңартулар 40 елдан артык үткәрелмәгән. Үзгәрешләрне Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина да бәяләде. Спорт мәктәбе ничек үзгәрәчәген Лилия Гатина белде. Основная из задач была расширение гардеробной части и увеличение посадочных мест. Булар барысы да ата-аналарга секциядән балаларны көтү уңайлы булсын өчен капиталь ремонт вакытында җиләтү җиһазлары алыштырыла, идәннәр, фасад, тәрәзәләр һәм түшәмнәр яңартыла. Үзгәрешләр инженерлык челтәрләре системасына да кагыла. Төсләрне сайлаганда зәңгәр һәм соры төсләр өстәп ачык төсмерләргә тукталырга карар ителгән. Бу әле барлык үзгәрешләрдә түгел. План сделали для того, чтобы дети-инвалиды могли заниматься, съезжать спокойно, чтобы было комфортно. И здесь у нас мы решили тематику обыграть, то есть на потолке у нас будут такие вращающиеся рыбки и стены. Дети какого возраста здесь будут заниматься? Здесь у них получается возраст 4-6. Ага, то есть самый маленький, да? Поэтому он не глубокий, поэтому для них расчет. Ләкин күп үзгәрешләргә карамастан бер нәрсә үзгәрешсез кала. Это у нас основатель дзюдо Дзигара Кано. Мы решили эту статуэтку, мы ее обновили, ее сделали здесь в 2000-х годах. Решили оставить, потому что здесь целая история. С 2000 года каждый ребенок, каждый воспитанник, который сюда приходил, достигал какого-то результата. Вот там у нас есть колба, писал свою фамилию, имя, отчество, какой-то разряд и туда кидал. Она там у нас сохранена. Шулай ук Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутатына бокс белән шөгыльләнү өчен залны да күрсәттеләр. Әлфия Кагогина сүзләренчә, Олимпийский спорт комплексы дизайн ягыннан заманча һәм куркынычсыз объект. Я не устану повторять, что это самое лучшее вложение государства. Это именно в детство, в детей, в спорт, здоровый образ жизни. Поэтому есть вопросы, еще сейчас обсуждали, вы их слышали, мы их не скрываем. Есть вопросы, и финансирования не хватило, и нужно покупать различные техническое оборудование. Будем решать. Олимпийский спорт комплексы үз ишекләрен 2024 елның 1 сентябрьдә ачыр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Вақытлы базарларда яшелчәләр, җиләкләр һәм тәмләткечләр генә сатылмый. Күптән түгел гөмбәләр дә сатыла башлады. Аларны Татарстан урманнарында җыялар ди чаллы халкым. Быел уңыш яхшы, гөмбәнең нинди төрләре генә юк. Аларны нинди бәядән сатып алырга мөмкин? Бу хакта хәбәрчебез материалында. Вот видите, вот гриб, он вот двойной. Это вот белый гриб, настоящий белый гриб. Раиса Семечкина 70 еллык стажы булган гөмбәче урман бүлекләрен җыю бала чактан ук башлана. Узган ел корылык аркасында гөмбәләр югы диярлек дип искә ала ул. Ләкин бу җәйдә уңыш яхшы, айруча көчле яңгырлардан соң. Грибы появились, белые грибы, неожиданно. Было сухо. Видно, они уже готовы были взойти, но то, что корка земли была сухая, они сидели. Как только выпал дождь, они все поднялись. Грибов очень много, но они уже червивые. Ак гөмбәдән тыш урманнарда шулай ук башка төр гөмбәләр дә бар, ләкин яхшы уңыш җыю өчен озак һәм ерак барырга туры киләчәк, чөнки гөмбәләр бөтен урман буйлап үсә ди чаллы. Это в больших лесах, где там не пускают ни машин, ничего, в экологически чистых лесах это мы собираем. И там, как сказать, очень долго надо ходить. Один по одной. Где-то найдется там кучка, штуки 3, потом опять далеко надо ходить, опять вот штуки 3. 7 сәгать эчендә 3 кәрзин җыйдык ди гөмбәчеләр, алар урман күчтәнәчләрен нинди бәядән сатып алып була икәнен дә сөйләделәр. Ведро белых грибов 5-литровое стоит 1200, 3-литровое 800, даже за 700, а майонезная ведерко стоит 300 рублей. Сатучылар әйтүенчә, узган елдан бәяләр үзгәрмәгән, хәзер гөмбәләр күп һәм мәсселек башлану сәбәпле тиздән алар булмаячак ди фарзлый чаллы халкы. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Чаллыда Беларус аяк киемнәре һәм төрек текстиле ярминкәсе барлык сезоннар өчен иратлар һәм хатын-кызлар өчен берничә 100 пар аяк киемнәре, шулай ук мендәрләр, юрган һәм башкаларны Муса Җәлил урамы 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Хәзер төрек текстиле артыннан чит-илгә очарга кирәкме, чөнки кояшлы Төркиядә Билек шәһәрендә җитештерелгән комплектларны яр Чаллыда да табарга мөмкин. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используются полотна с плотностью расположения нитей 120-150 грамм на квадратный метр, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность белья. Легко поддается глажке и делает ваш сон приятным и комфортным. Күргәзмәдә төрек тукымасының күп төрле ассортименты тәкъдим ителә. Одеял һәм мендәрләр, карават комплектлары, пледлар һәм башкалар, күп кенә шоулар аларның сыйфатын һәм уңайлыкларын бәяләргә өлгергән инде. Вчера по совету продавца приобрел себе подушку. Сказали, что она снимает стресс и дает возможность хорошо выспаться. Думал, что шутят. Но действительно проснулся, полный энергии и сил. Решил приобрести себе еще 4 подушки. Себе, маме. Подушки очень отличные, всем советую. Шулай ук чаллы халкы үзләрен Белоруссиядән килгән сыйфатлы, уңайлы һәм ышанычлы аяк киемнәре белән дә сөендерә ала. Ир-атлар һәм хатын-кызлар коллекциясенең зур сайлау мөмкинлеге беркемне дә битараф калдырмаячак. Вообще белорусская обувь нравится многим. Мы почему и пришли, вот искали, где еще есть белорусская обувь. Почему-то не нам, может быть, люди не знают еще, не нашли. Вот пока вот единственный магазин, вот мы вернулись опять сюда и все-таки купили здесь. Белорус аяк киемнәрен һәм Төркия тукымаларын сатып алырга ашыгыз. Адресы Муса Җәлил урамы 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. В магазине «Центр света» огромное поступление светодиодных люстр с пультом управления по низким ценам, а также распродажа старой коллекции. Ждем вас по адресу: Московский проспект 30/11А, торговый дом «Центр света».